Мындан 81 ел элек 1941 елның 22 июнь көнендә 12 сәгать 15 минутта СССРга фашист Германиясының һөҗүм итүе турында ил хакимиятенең СССР гражданнарына мөрәҗәгате эфирдан яңгырый. Фашист илбасарларының бәреп керүе турында хәбәрнән соң тарихта иң куркыныч һәм кан куйгыч сугыш башлана. Бу афәт һәрбер йортның ишеген шакый. 1941 елда куркыныч көннән ерагая барган сайын бу көннең кадере, бу көннең кадерлелеге тагын да ныграк арта бара. Шуннан да илебез бүгендә шушындый куркыныч килгән ел, әле бүген дә безнең әти бабаларыбыз, әби әниләребез күңелендә саклана. Бу Бөек Ватан сугышын инде без китаплардан карап кына беләбез, әби бабаларыбыздан ишетеп беләбез. Шуннан да бик куркыныч киноларын карасаң да дөньяларыбыз тыныч, күкләребез имен булсын, бүтән сугышлар кабатланмасын. Бу көн яукырында ятып калган, хәбәрсез югалган, ачлыктан һәлак булганнарны искә алу көне. 1418 көн һәм төн дәвам иткән кан куйгыч сугышта СССР 27 миллион кешесен югалта. Беркем дә бер нәрсәдә онытылмады. Бу сүзләр үзенең әһәмиятен бүген дә югалтмый. Күкләребез аяз һәм илкеннәребез имен булсын. Ватанны саклаучылар батырларга мәңгелек дан. Митингта район башлыгы Альберт Хуҗин, Мөслим һәм Сорман районнары буенча хәрби комиссар Дашгын Гасанов чыгышлары тыңланды. Халык язучысы Фуат Садриев сүзләре белән әйтсәк, Бөек Ватан сугышы китергән михнәтне, бизмәннәр белән генә үлчәп булмаган авырлыкны сугыш чоры китаплары күтәргән. Бөек Ватан сугышы барлык кешегә кагыла. Мәсәлән, безнең үзебезгә, минем әткәем Шайханур улы Галим Бурданов сугышта катнашкан. Исән кайтып, яңадан вафат булды. Алар 4 малай үскәннәр. Шушы 4 малайның икесе сугыш кырында ятып калган. Сугышлар булмасын иде. Һәр елда 22 июнь искә алына. Сугыш булмаган гаиләләр, сугышта катнашмаган гаиләләр юктыр ул. Сугышта һәлак булган. Яңадан сугышлар булмасын иде. Митингка җыелучылар һәлак булучыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Чара ахырында мәңгелек ут янындагы һәйкәлләргә чәчәкләр салынды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.